Чираттагы кытлау сәламебез Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылына юллана. 18 гыйнвар көнне үзләренең 30 еллык энҗе туйларын хөрмәтле милләттәшләребез Хабиев Наил Рәшит улы һәм Гөлмәрьям Фәим кызы каршылыйлар. Матур гомер бәйрәмнәре белән ихластан аларны уллары Ринат тормыш иптәше Илнара, кызлары Алсу, әниләре Зәйтүнә Хасановна, әтиләре Фәим Зарифович, кудалары Ринат Абдулхакович, кудагыйсы Гөлнара Шәвкәтовна кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең горурланыр өчен һәм шатланыр өчен дә сәбәп бар. Бер-берсен үлеп яратып, пар күгәрченнәрдә яшәгән сөеклеләребез шундый матур туй көннәрен каршылый. Алтыннарыбыз безнең. Күрше авылларда яшәп, бер-берегезне 30 ел элек тапкансыз. Сез бер-берегезгә таяныч, тормышка гашыйк булып, шатланып гомер итә беләсез. Үрнәк булырдай балалар тәрбияләгәнсез. Тормышның нинди генә авырлыклары булмасын, бирешмәдегез, сынмадыгыз, сыгылмадыгыз. Намуслы хезмәт юлы үттегез. Алдагысы да шатлыклардан, якты аяз көннәрдән генә торсын. Исәнлек һәм күңел тынычлыгы булсын. Сезгә булган рәхмәтләребезне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Безнең өчен һәрчак үрнәксез, кешеләргә ихтирамлы булдыгыз. Сезгә сәламәтлек, озын гомер, шатлык, куанычлар, гаилә бәхете телибез. Бер-берегезгә булган җылы хисләрегез олыгайган көннәрегездә дә югалмасын. Иңне иңгә куеп, 30 ел матур гомер кичергән кебек алга таба да пар канатларыгыз кайрылмасын. Балалар игелеген күреп, озак еллар гомер кичерсәгез иде. Әти, әни, ике канатым сез. Без бит бәхет кошы сез барда. Сез булганда бер дә йөзебез чыкмый, басып торабыз тере кузларга. Сез булганга кылыч йөзләреннән без елмайган килеш барабыз. Кырыс язмышыбызның күзләренә язгы кояш булып карарбыз. Сез булганга егылмады давыл, тамырларым сезнең йөрәктә. Сезнең дугаларга башым салам, рухым сынып ярдәм кирәктә. Әти, әни, алтын канатларым, хыялларга кабат юл алам. Сезнең янда мин һаман да сабый, бәхетемә кереп югалам. Исән генә була күрегез дә, тигез, озак яши күрегез. Бала шатлыгыннан балкып торсын, гомер буе күңел түрегез. Әткәй-әнкәй, пар канатым, язмыш җиген салып иңнәремә, үткән чакта тормыш юлларын, җан сөенә, җиңеләя адым, белеп янәшәдә сез барын. Әткәй-әнкәй, минем пар канатым, сез булганга дөньям түгәрәк. Иңне иңгә, җанны җанга куеп, яшик әле, яшик бергәләп. Акыллы сүз, алтын киңәш белән, авыр чакта ярдәм итәсез. Адашканда ак юл күрсәтүче күңел күзе, ул сез икәнсез. Сезгә саулык телим һәр дугамда, тигез бәхет телим һәр вакыт. Мең рәхмәтләр әйтеп, чын йөрәктән карыйм сезгә сөеп, яратып. Хөрмәтле Наил Рәшитович һәм Гөлмәрьям Фәйимовна, чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә сезнең өчен яңгыратабыз. Кочагында безнең нәни тормыш башланыган.